8-нче сыйныф укучысы Артур Халилов милли моңлар шигырен укый. Милли моңга Габдулла Тукай сүзләре. Ишеттем мин кичә. Берәү җырлый шын безнең шаматур милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Үзлеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен, мискин булып торган 300 елда тaqdir безне ничек изгәнен. Күпме хикмәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңелемнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым, Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга, дидем кардәш, бу көй нинди көй? Җавабымда милләттәшем миңа, бу көй була диде Әллүки.